Резида Яруллина мәгърифәт үзәгенә ныклары Әмир белән Азаматны ертеп килгән, аларны шушында укыту ниятен күңеленә салып куйган инде. Үзләренең сүзләре чыкты. Бездә шушында килеп, бездә намазлар өйрәнерлек дип, шушлайтырып, менә алып килдем. Шушлайтырып, иншалла, насыйп булсын инде шушы матур мәдрәсәләрдә белем алырга балаларыбызга. Мәгърифәт үзәге Арчаның Үзәк мәчете янәшәсендә үк элеккеге укыту бинасы урынында сафка баса. Ул инде иске булган. Сүтеп 1 ел дигәндә 3 катлы яңа корылма торгызалар. Бүген тантаналы ачылышка дин әһелләре, диния нәзарәте вәкилләре, район халкы җыелган. Мәгърифәт, гыйлем бирә торган, халкыбызның юлын күрсәтә торган, гырыф-гадәтләрен саклый торган, телен саклый торган, динебезне өйрәнә торган сәгадәт урыннардан булса иде. Ил төкерсә күл булады. Шулай бергәләп матур итеп салып чыкты һәм бергә ашарга да җыелдык. Аллаһу әкбәр. Мәгърифәт үзәгендә укыту сыйныфлары, китапханә, ашханә бар, актлар залында никах, балага исем кушу мәҗлесләре узачак. Эш уку сыйныфы урын алган. Гарәп хәрефләрен, пәйгамбәрләр тарихын, Коръән укырга өйрәтәчәкләр. Хәзер үзәккә 27 бала йөри, көздән укучылар саны артачак, өлкәннәрне дә кабул итәчәкләр. Районыбыздан мугаллимнәре һәм мугаллимәләре укытачак. Яңа уку елыннан, инде ул безнең октябрь аеннан шунда беренче шәкертләрне без кабул итә башлаячакбыз иншалла. Инде гаризалар бирә башладылар. 97 мәчетле Арча районына бу мәдрәсә бик кирәк иде. Мәчет каршындагы курслар гына эшләп килде. 150 мөгаллимә гыйлем бирә, 800 хатын-кыз гыйлем ала, балалардан 400 бала безнең дини гыйлем, дини тәрбия алдылар. Балташта бар инде, Күкмарада бик матур гына эшләп киләдер. Ана Арчада да яңа матур бер баскыч, тагы бер биек баскычка күтәрелү дигән сүз. Әле безнең бит менә битараф кешеләр бик күп. Мен карап чыгыйм, нинди батур бина, менә класслар бар икән, анда кергәч сорау бирә бит инде. Кем укый, ничек укытырга дип менә. Ул яктан да бик уңышлы бер айкы. Үзәктә 1 елда 80 кешегә белем биреп була. 4 ел укып шәкертләр шәһадәтнамә алып чыгачак. Нәкъ биредә халык күңеленә иман орлыклары салыначак ди дин әһелләре. Арчадан Гөлнасыйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.